Müslüman ümmeti үшін изге булган Құрбан бәйрәме койшан уздырыла. Татарстан мәдрәсәләрендә күренекле мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани кебек көрәш батырлары тәрбияләнәме? Бу сорауларга хезмәттәшем Мөршидә Җиһан җавап бирер. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Шушы көннәрдә Казан су буенда төзелергә тиешле Җәмигъ мәчетенең эскиз проектын эшләү буенча семинар узды. Казан экспертлары Татарстанда мәчетләр төзү һәм аларны бизәү традицияләренә кагылышлы төрле темалар буенча чыгышлар ясады. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин революциягә кадәр һәм бүгенге заманда төзелгән татар мәчетләренең көнкүреш шартлары белән таныштырды. Татар мәчетләрен бизәүдә архитектур, декоратив үзенчәлекләр турында сәнгать фәннәре докторы Гүзәл Вәлиева Сөләйманова, мөселман эпиграфикасы турында Үзбәкстан галиме Бәхтияр Бабаджанов сөйләде. Казан Җәмигъ мәчете эскиз проектын әзерләү халыкара конкурсында җиңүче июль аенда Корбан бәйрәмендә игълан ителә. Изге Корбан бәйрәме Татарстан мөфтиятенең казыйлар һәм гөләмәләр шуралары тарафыннан 8 июльдә була дип расланды. Милли китапханәдә беренче мәртәбә почта маркаларында ислам тарихы чагылышы күргәзмәсе ачылды. Туплаучысы Альберт Кадыров. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган маркаларны да тәкъдим итте. Экспозициядә 1950 еллардан алып 2014 елларга кадәр төрле мөселман илләре почталары тарафыннан чыгарылган маркаларны күрергә мөмкин. Күргәзмә уңаеннан белгечләр марка тарихы белән кызыксынучылар катнашында фикер алышуда узды. Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэддин Фәхретдин, Ибн Абу Али ибн Сина, Аль-Фараби, Аль-Харазми кебек галимнәр, дөньяга танылган мәшһүр галимнәр. Багышланган булса, икенчеләре мөселман архитектураларына, мәчетләренә, университетларына багышланган маркалар тәкъдим ителгән. Июнь айы шаулап гөрләп үткән Сабан туе бәйрәм истәлекләре белән күңелләргә кереп кала. Әлеге бәйрәмнең иң көтеп алган ярышы көрәш. Атаклы галимебез Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре дә оста көрәшче булган. Тирә-якта аны җиңүче табылмаган дип искәртә тормыш юлын өйрәнүче галимнәр. Мәрҗани кебек оста көрәшчеләр Буа мәдрәсәсендә дә укый. Мәдрәсә шәкерте Ислам Сәйит Моратов быел 2 тапкыр Сабан туе батыры исемен яулады. Башта Яңа Тинчәле авылында, аннан Буа Сабан туенда яшьләр арасында батыр калды. Әдәм баласы өчен иң зур байлык сәламәтлек. Исламча сәламәтлек ул рух тынычлыгы һәм тормышта бар яктан иминлек дигән сүз. Барыгызга да рух тынычлыгы һәм иминлек теләп, бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.